Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Шолда җәмәгать бәдрәфләре җитми, шолалар ябык бәдрәфләргә яки аларның юклыгына зарлана. Тәҗрибә кеше Яршолыда башлангыч бизнес өчен остаз проекты старт алды. Яршолыда җәмәгать бәдрәфләре җитми, ел сайын күп кенә шәһәрдәшләр ябык бәдрәфләргә яки аларның юклыгына зарлана. Шул ук вакытта волонтерларның инициатив төркеме әлеге проблеманы хәл итәргә әзер, ләкин бу җайлы гына түгел. Тулырак хәбәрчебез материалында. Эш кабинада да йозаклар тора һәм алар күптәннән иленгән. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, мондый хәл зур уңайсызлыклар тудыра. Яр буе ел әйләнәсе ял итү өчен иң яраткан урыннарның берсе. Шуңа күрә бирдә бәдрәф һәр вакыт эшләргә тиеш ди шолалар. И зимой, конечно, занимаются люди, здесь ходят, да, мы же это имеем в виду. Ну вот здесь и гуляют, и все. Ну да, если там захотеть пойти куда-то, ну некуда, приходится, например, там в лес там идти. Люди же выходят не на 15 минут, не на 20, часа полтора-два. За это время нужно куда-то. Не искать же, извините за выражение, углы скромные. Ваемсыз булмаган шолалар үз көчләре белән килеп туган хәлне үзгәртергә Табиев яр буендагы сәламәтләндерү клубы янында җәмәгать бәдрәфе урнаштырырга булган. Ул барлык ял итүчеләр өчен дә ачык булыр дип планлаштырыла. Мы собрались инициативной группой, обсудили, собрали смету, составили и решили заниматься вот этой вот деятельностью благотворительной. Әмма бу идеяны тормышка ашыру өчен күп кенә нечкәлекләрне исәпкә алырга кирәк. Башта шәһәр администрациясеннән рөхсәт алырга, кирәкле документларны җыярга һәм моның өчен вакыт һәм әлбәттә акча кирәк булачак. Шуңа күрә яңа бәдрәфнең якын айларда барлыкка килүенә өметләнергә кирәкми. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 номер буенча көтеп калабыз. Яршолыда башлангыч бизнес өчен остаз проекты гамәлгә ашырыла. 57 теләк белдерүче арасыннан жюри катгый рәвештә 9 кешене генә сайлап алган. Алар белән ел дәвамында тәҗрибәле эшмәкәрләр шөгыльләнәчәк. Катнашучыларның берсе белән хезмәттәшем танышты. Элиза Галиева булачак коллекция өчен төсләр һәм тукымалар сайлый. Ул үз эшчәнлегенең юнәлешен тулысынча үзгәрткән. Соңгы 5 ел дәвамында Элиза җәмәгать туклануы идарәчесе булып эшли. Бу вакыт эчендә кыз үз ательесен ачу өчен акча җыйган. Бу аның балачак хыялы. Я прям с бабушкиного сундука доставала все платья, переделала все под себя. Я даже помню, от меня прятали все ножницы, когда я приезжала на каникулы. Потом во время школы ко мне приносили вещи, и мы все прям с девочками садились. Я прям брала мерки и им прям сажала на них изделия. Хәзер Элизаның модельләштерү, кисү һәм тегү курсларда бар. Ателье әле 3 ай гына эшли. Шуңа күрә кыз яңа бизнес өчен остаз проектында катнашырга карар итә. Аны тәҗрибәлерәк бизнесмен Евгений Ивлев ярдәм итәчәк. Һәм бүген Элиза һәм аның остазы беренче очрашу үткәрделәр. У нас реально есть опыт, более 15 лет мы в швейной индустрии продаем, и коллекция одежды есть, и как производственники шьем одежду для организации, поэтому решил поделиться опытом, где набили шишек, чтобы Лиза пошла по нашему пути и не набивала эти шишки. Бу шулай ук импортны алмаштыру, киткән брендларның урыннарын күбрәк Россия җитештерүчеләре алачак дип планлаштырыла. Шул исәптән шуллар да ел дәвамында остазлар яңа эш башлаучыларга үз бизнесларын алга җибәрергә һәм керемнәрен арттырырга ярдәм итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Участок терапевтыннан алып табиб-гериатрга кадәр, шифаханәдән алып сугыш ветераннары өчен госпитальгә кадәр. Яршолы медицина учреждениесендә Венера Халикова нибары 4 ел эшли. Ләкин бу кыска гына вакыт эчендә госпитальнең иң яраткан табибларның берсе булды. Безнең төшерү төркеме аның белән эш урынында танышты. Здравствуйте. Здравствуйте. Как у вас дела? Как давление было сегодня утром? Давление стабильное и хорошее сегодня. Венера Халикова пациентлар янына һәр вакыт яхшы кәеф белән керә, чөнки уңай эмоцияләр тизрәк савуга ярдәм итә дип ышана ул. Ул 2 ел табиб-гериатр булып эшли, белгечләр җитмәгәч Венера укып чыга.
Моңа кадәр кызыл зонада эшләгән. Табиб сүзләренчә, ул медицинага очраклы рәвештә эләккән. Никогда не думала, что я стану врачом. Не было такой мечты, там какой-то цели. Как-то получилось случайно, что с мамой мы поехали подавать документы и заодно подали и в медицинские. И я поступила даже в бюджет, подавала документы еще в педагогические. Хотела, наверное, больше всего хотела стать учителем. Вот. И также подавала на юридические. Ләкин хәзер Венера Халикова табиб булуына үкенми, пациентлар арасында аны барысы да ярата, алар аны туганнары урынына күрә. Венера Маратовна бик игътибарлы доктор. Келіп кергәч тә аның йөзенә карагач та безгә үз рәхәт булып китә. Чөнки ул елмаеп килеп керү аның үзе безнең өчен дарудан да кыйбатрак. Венера Маратовна турында только яхшы яктан гына әйтә алам мин. Шундай внимательная, отзывчивая, bütün нәрсәне объясняет от и до. Шулай ук пациентлар Венера Халиковага 2023 елның иң яхшы табибы шәһәр конкурсында иң яхшы яшь табиб номинациясендә җиңүен телиләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолы халкы өчен традицион булган Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе шәһәр халкын яраткан балык деликатеслары белән сөендерүен дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, Ирак көнчыгыш бүләкләрен 18 март көнендә дә Green сәүдә үзәгендә беренче катта татып карарга һәм сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Сухая, хорошая, прям отборная икра. Очень вкусная. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә продуктларны күрсәтеп кенә калмыйча, иң тәмле һәм файдалыларын сайларга да ярдәм итәчәкләр. Ассортиментта берничә дистә төрдә балык, шул исәптән затлы тукымнар, чавыча, акбалык, нерка, палтус, кижуч һәм әлбәттә улдык бар. Икру всегда беру. Вкусно и нужно, полезно. И рыба вся. Я уже всю перепробовала. Я палтус беру. Она жирная, мне нравится. Попробовала, вкусно, понравилось. Вот еще раз придем. Ассортимент большой, очень хороший, но я только беру чавычу. Как она вам на вкус? Ой, она тает во рту. Очень вкусно. Балыкны олылар да, балалар да ярата, җитештерүчеләр аны төрле формада асызланганны, кайнар һәм салкын ысул белән ысланганны тәкъдим итәләр. Ыслау өчен туңдырылмаган, яңа тотылган балык кына кулланыла. Бу файдалы матдәләрне тулысынча диярлек саклап калырга мөмкинлек бирә. Конечно же, всеми любимая это чавыча. Шикарнейшая рыба, очень нежная, очень вкусная, она богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Мондый ассортимент белән Пасха яки Ураза бәйрәме өстәле әлбәттә матур булачак. Ашыгыз. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе 18 март көнне Green сәүдә үзәгендә беренче катта эшли. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 марта. ТЦ Green, первый этаж. Остановка Глобус. Требуются грузчики, зарплата от 80 тысяч рублей. Грузчики-экспедиторы, зарплата от 60 тысяч рублей. Телефон 919 623 1935. 2 апреля 2023 года состоится общее отчетное собрание СНТ «Черемушки» в 10 часов утра в ДК «КамАЗа».